дуслар, сіз Шаян Шорт корыйсыз. Ботна ахырында тагын бер зур бәйрәм. Космонавтика көнен билгеләп үтәбез. Галәмдә ниләр бар дигән сорау кешеләрне инде күптәннән борчыган. Әмма ул әле дә серле булып кала бирә. Космос һәм космонавтлар турында кызыклы фактларны бергәләп карыйк. Сәлам дуслар, сезнең белән мин, Диләрә. 12 апрель космонавтика көне. Бүгенге фактларда нәкъ менә шул турыда. Гагарин абый әйткәнчә, киттек! Беренче факт. Иң беренче галәмгә очучы кеше Юрий Гагарин 1961 елның нәкъ менә 12 апрелендә. Буй озынаю. Галәмдә кешенең буе 3-5 сантиметрга озынрак була икән. Бу умыртка баганасының тура юлы белән бәйле. Кыска буйлылар өчен әйбәт инде. Галәмдә еламыйлар. Онда күз яшьләре чыга алмый ди. Елыйсы килсә, елап та булмый. Кояш көнне 16 тапкыр чыга. Халыкара галәм станциясе бик тиз хәрәкәт иткәнгә күрә, галәмчеләр таң атуын һәм кояш баюын һәр 45 минут саен күрә икән. Аларны фотога төшерә башласаң, дүшәмбе. Рәсәй космонавтикасында дүшәмбе уңышсыз көн дип санала. Очышлар куелмый икән. Шулай шул. Дүшәмбене кем яратсын инде? Чынлыкта исә галәмче булыр өчен бик нык сәламәтлек һәм зур белем кирәк. Бүгенгә шулар иде. Хуш-хуш. Казан бу көннәрдә кабат спорт башкаласына әйләнде. Нәфис гимнастик буенча Россия беренчелеген кабул иттек. Илнең төрле төбәкләреннән иң көчле спортчылар җыелган иде. Ярышларының бер көнен мин дә күреп кайттым. Карыйбыз! Сәлам дуслар, нәфис гимнастика буенча Россия беренчелегенә рәхим итегез. Бүген без чын шедеврлар күрәчәкбез. Биредә нәзакәтлелек һәм көч, сәләт һәм ялкын бергә очраша. Бу ялкынлы тамашага әзерме? Киттек күрсәтәм. Дуслар, биредәге мөхит сөйләп бетергесез. Иң талантлы, иң үҗәт һәм иң яшь йолдызлар үзләренең сәләтләрен күрсәтергә җыелган. 150дән артык катнашучы беренче урыннар өчен көрәшә. Бүген спортчылар үзләренең осталыкларын төрле предметлар аша күрсәтә. Кыршау, туп, тасма һәм шукмар. Һәр чыгыш ул тылсымлы бию. У нас было по 2 тренировки в день. Тренировались долго, упорно, по-моему, месяца 2 или 3. У нас было несколько контрольных отборочных контрольных тренировок. И подготовка, в принципе, прошла хорошо. Дигәнә ярыш түгел, бу титул өчен көрәш. Регламент буенча беренчелек җиңүчеләре һәм призерлары Россиянең юниорлар җыелма командасына сайлап алуга юллама ата. Прошли соревнования хорошо. Были, конечно, недочеты, но мы будем работать дальше и на следующих соревнованиях покажем лучший результат. Прошло все достаточно хорошо, но мы могли сделать намного лучше, так как тренировались усердно. Конечно, есть над чем работать, но соревнования прошли достаточно хорошо. Мы довольны. И тренер тоже доволен, в принципе. Шулай итеп, нәфис гимнастика буенча Россия беренчелеге ахырына якынлашты. Сезнең белән мин Зилә идем. Ашаса лайк куй. Хуш-хуш. Яз көне бәйрәмнәр дә шактый, фестивальләр дә күп үткәрелә. Шуларның иң зурысы созвездие йолдызлык. Районнарда зона этаплары тамамланды инде. Хәзер җиңүчеләр суперфиналга әзерләнә. Талантлы балалар, комадланмас образлар һәм гаҗәеп көндәшлек. Жюридагылар шаккатты, тамашачылар тел шартлатты. Республиканың иң масштаблы движында безнең шаяннар да катнашты. Созвездие йолдызлык фестиваленең зональ этаплары тамамланды. Бүген соңгы район. Без Яшел Үзәндә. 200дән артык иҗади номер. 1000дән артык катнашучы. Яшел Үзәндәге этап гадәттәгечә иң масштаблыларның берсе.
Яшьли җырчылар, ансамбльләр, нәфиссез осталары, бию коллективлары. Көндәшлек бик зур. Иң күңеллесе әлбәттә сәхнә артында. Барысын да хәзер күрсәтәм. Сәлам, Кәрим. О, Сафина, ничего сәлем. Син монда нишләп йөрисең? Мен бүген җырлыйм. Кичә конференц булган иде. Менә үземне эзлим. Нинди җыр белән син бүген җырлыйсың? Кичә Җестин Рау җырын җырлаган идем, бүген представь себе, Айру җырын. Синең өчен созвездие йолдызлык нәрсә? Минем өчен созвездие йолдызлык ул яңа дуслар, яңа хисләр, яңа очрашулар. Фестивальдә ел саен катнашучыларның осталыгы күзгә күренеп арта. Сәхнәдә үз-үзләрен тотышлары, костюмнар, барысы да профессионалларча. Әлбәттә фестивальнең үз таләпләре, үз темасы бар. Мәртәбәле жюри бар яктан да бәйгә бирергә тырыша. Бүген Яшел үзәндә зона этаплары тамамланды. Менә сез бу сезонга нинди нәтиҗә ясар идегез? Bu сезонга нәтиҗәне ясарга әле иртә, әле бетмәде. Хәзергесе вакытта бара конкурс. Шуңа күрә бу 9нчы зональный этап. Без йөреп чыктык, 9 зонада дип әйтик инде. Ләкин шунысы куанычлы, ел саен балалар арта. Быел да бик күп булды. Иңнәр Казанда суперфиналда көч сынашачак. Фестивальнең гала-концертында җиңүчеләр, гран-при ияләре билгеле булачак. Йолдызлар яңгырын күрми калма. Спорт ярышларын күрдек, яшь талантларга алкышладык. Чиратта ак колфак. Матурлык бәйгесе түгел, анда егетләр дә, кызлар да катнаша. Финалистлар арасында Казакъстаннан килүчеләр дә бар иде. Самара, Свердловск, Татарстан. Кем җиңгән? Анысын Алимәдән сорарга кирәк. Бөтен Россия ак калфак укучы кызлар һәм егетләр бәйгесе финалистлары Казанга җыелды. Бик тиздән гран-при иясе һәм җиңүчеләр билгеле булачак. Бәйге быел 9нчы тапкыр уза. Оештыручыларга 100дән артык гариза килгән. Финалга 7 кыз һәм 7 егетне сайлап алганнар. Быел безнең финалистлар Казакъстаннан, Свердловдан, Самарадан һәм Татарстанның төрле районнарыннан килде. Аларны сайлап алу безнең инде елда 3 этапта бара. Беренчесендә инде алар иншалар язалар һәм аннан инде сайлап алганнарны Zoom аша алар белән элемтәгә керәбез. Ул иншаны үзе язганмы? Бу инша буенча сораулар. Аның фикерләвен, аның телне белүен. Ничек бу бәйгедә катнашырга булдың? Мин бу бәйгедә катнашырга булдым. Безнең авылда ак калфак җитәкчесе миңа бу конкурс турында әйтте. Мин ризалаштым да һәм без аның белән әзерләнә башладык. Хәзер нинди хисләр кичерәсең, дулкынланасыңмы? Дулкынланам, бик дулкынланам. Әлбәттә, һәр кемнең җиңүче буласы килә. Әмма моның өчен тагы да төрле сынаулар үтәсе. Мәсәлән, өлеш пешерергә, чыбык үрә белергә кирәк. Кызлары матур, егетләре батыр. Көчләрен спорт ярышларында да күрсәтергә туры килде. Кызлар үз чиратында биек күрсәттеләр. Кызлар өчен матурлык бәйгеләре бик күп. Әмма ак калфак ул башка. Монда үз халкының гырыф-гадәтләрен, әдәбиятын, тарихын, телен дә яхшы белү сорала. Монда безнең Казанга чакырдылар, экскурсиялар уздырдылар. Монда инде программа шундый күңелле, яңа кешеләр белән танышасың, яңа һөнәрләргә өйрәнәсең. Шуннан да бу бәйге миңа бик ошады. Безнең бик күңелле программа булды һәм мин төрле кызлар, егетләр белән таныштым. Матурлык бәйгесе генә түгел, менә шундый зәвыклы бәйге ул ак калфак. Җиңүчеләрне чын күңелдән котлыйбыз. Татарстан талантларга бай. Барысын да күрсәтергә 10 минут кына җитми шул. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Біз сезгә күңелле ял көннәре һәм әйбәт яңалыклар теләп, сау булашабыз. Позитив контентны каян табарга икәнен беләсез. Шаян TV.ru. Хуш!